Мен 5 яш теклем Ишимбай районда Харан ауылда қалдым. Шунда тұрған ек. 5 яшта әтелер, әсәйлер қалаға көстілер. Шунда мен де енді көстім. Шул вақытта мәктәпкә кеттім. Мәктәптә сіз бәсегетінде тик русларына һөйләштек. Шуңа елап, башкорт телне югалта башладык. Алактан мына бүген битендә миңа 55 яш. Сез беләсегез, Мәскәүдә Мәскәүдә 10 ел калдым. Мәскәүдә тик русларына һөйләштек. Шуңа елап, башкорт телем югала башлана. Мин нимә әйтергә уйлайм бүген? Мин сымак, мин күәтләр, меңләр. Без туган илгә кайттык. Туган телгә кайттык. Икенче яктан безнең башкорт теле шул тиклем саф түгел. Шуңа әйттем инде, миңа икене куймагыз бүген. Бүген сезнең белән бергә берничә һорауга ябык табарга кирәк. Беренче һорау. Безгә ничек итәргә, ничек балаларны башкорт теленә өйрәтергә, эффектив өйрәтергә. Икенче һорау, ничек безнең башкорт теле өйрәтүне яңа методикале ябай итәргә, эффектив итәргә. Өченче, ничек бергә башкорт һөйләшүне, башкорт теле өйрәтүне модалы итәргә, замансыз итәргә. Шуңа тагы бер фикер бар. Мына кеше бер генә башкортса, бер генә сүз белсә, biz аны үз итәйек. Аны читләштермәйек.